Мордовияда гомер итүче татарларның Ульяновск өлкәсендә беренче тапкыр гына булулары түгел әлбәттә. Моннан 3 ел элек алар борынгы Сембер төбәгендә Мордовия татарларының мәдәнияте һәм сәнгате көннәрен уздырганнар иде. Ул чакта алар күршеләре өчен Саранскида яшәүче рассамнарның эшләреннән торган күргәзмә хәләл ризык сәүдә ярминкәсе оештырдылар. Аның кысаларында Ульяновск өлкәсе белән Мордовия Республикасы татар автономияләре мәдәният һәм мәгъриф тармагында үзара хезмәттәшлек итү турындагы килешүдә төзегән иделәр. Әлеге мәртәбәле чара Мордовия татарларының үзешчән сәнгать концерты белән тәмамланды. Әлбәттә, мондый төр чаралар ике як өчен дә файдалы. Барыбыз да беребездән беребез өйрәнер өчен, байыр өчен онда әйбер кирәк, взаимы обмен. Без уже ничә ел Самарага барган идек. Самарлар безгә килде. Ахыргы елларда Чувашиягә анда без бардык, алар безгә килде. Хәзер Пенза белән сөйләшәбез. Бүген инде Семберләрдә кунакта Мордовияның әле күптән түгел генә оешкан татар эшмәкәрләре клубы әгъзалары. Безнең бизнес клубыбыз кирәк иде. Беренчедән без татарлар республикада бер-беребезне яхшырак белеп, яхшырак танып, бер-беребез белән катнашып, файда китереп хөкүмәтебезгә, үзебезгә, үз халыбызга файда китерер өчен. Саранск татар эшмәкәрләренең Ульяновскига эшлекле сәфәре вакытында ике төбәк арасында бизнес тармагындагы хезмәттәшлек турындагы килешүгә дә кул куелды. Бу гамәлдә киләчәктә татар малтабарларының бердәм булып аралашып эшләүгә бер адым булачак. Мордовияда әле эшмәкәрләр клубы оешканчы ук та андагы уңган татар егетләре мәчетләргә, татар тормышына, мәдәни чаралар уздыруга һәрчак ярдәм итеп яшәделәр. Ул изге эш хәзердә уңышлы гына дәвам итә. Уздырга милләт отношениями, мәчетләр, мәдрәсәләр, имамнарга, примерно, газ, электричество. Вот ул малкая должен барыга. Бу республикада яшәүче мөселман эшмәкәрләренең күпчелеге башлыча хәләл ризык, татар халкының камыр ашларын җитештерү, мал-туар асрап ит сату, көнбагыш эшкәртү белән кәсеп итәләр. Алар эшләп чыгарган продукция бүген Россия шәһәрләрендә генә түгел, ерак һәм якын чит илләргә кадәр тарала. Республика җитәкчелеге белән килешеп, карантин вакытында байтак мохтаҗларга ярдәм итү максатыннан төрле хәйрия акцияләрендә дә катнашалар. Хөкүмәт запросына җавап кылдык. Безнең проектларыбыз иде больницаларга, пансионатларга, ветераннарга ярдәм итте. Кем продуктыман бирде, кем акчалата бирде. Нидә шундый бар иде. Министерство экономика белән запрос килде безнең клубы, тагын клубыбыз, клуб татарских бизнесменов бар безнеке. И, соответственно, сатып алырга бер медицинский оборудование дорогостоящее. Без анага тоже җибәрәт иштек иншалла. Кунакларның чираттагы тукталышы Бастон фабрикасында булды. Әскат Мәликов җитәкли торган әлеге предприятие зак еллардан бирле мәктәп формалары, ир-егетләр өчен костюм, чалбарлар һәм пальтолар тегү белән шөгыльләнә. Узган ел алар пандемия сәбәпле башта битлекләр, соңрак кызыл зонда эшләүчеләр өчен халатлар да тегә башладылар. Бу ситуациядә, особенно пандемиядә, безгә бер-беребезне күтәреп, бер-беребезне поддержать дип эшләребезне алып барырга кирәк. Әлбәттә, бездә алырга кирәк, алар да безгә кирәк. Без бөтен районнар, бөтен областлар, регионда, Павловский районда бергә берләшеп эшне алып барырга кирәк дип уйлыйм. Быелгы секендә инде без бер-беребезне танып, татар халкыбызның телен, динебезне, һәм дә тарихыбызны, мәдәниятебезне танырга, белергә, арттырырга, һәм дә балаларыбызны шул туры юлда асрарга, воспитывать итәргә тырышырга ниятебез бар. Әлбәттә, кунак ашы кара каршы дигәндәй, бүгенге очрашуның дәвамы Алла боерса март айында Саранск шәһәрендә булачак. Анда Идел буе татар эшмәкәрләренең ассоциациясе оешыр дип көтелә. Ульяновск һәм Саранск шәһәрләреннән Рамис Сафин, татарлар.